Исәнмесез, Тыйм ТВ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Ә бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты, татар җыры лауреаты, искиткеч тавыш иясе Алинә Сафиуллина булыр. Дәштин мине бүтән бер дөньяга, дәш ихластан чакыр алдаусыз, һәм ышандыр сөеп булганлыкка, хыянәтсез һичбер ялгансыз. Дәштин мине бүтән бер дөньяга, дәш ихластан чакыр алдаусыз, һәм ышандыр сөеп булганлыкка, хыянәтсез һичбер ялгансыз. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттә. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтә. Сәлам, Алинә. Бик шатмын сине күрергә. Исәнме, Лилия? Мин дә шулай ук бик шат. Ничек синең хәлләрең? Сәяхәтләрдән кайтып төштең? Аллага шөкер, сәяхәттән кайттым. Ничек сәяхәтләр? Бик ошады. Төркия инде ул без әллә ни искитәрлек әйберсе юк. Без Төркиягә ияләнгән. Төркия безнең өчен иң якын җир дип әйтергә кирәк. Сезне дә онытмадым. Менә сезнең передачага киләсен белгәчтем. Кичтә дә чалып килдем сезгә. Бик рәхмәт. Мармариста булдык. Анда бөтен җиргә менә шундый күз тимәсенгә әйберләр куялар. Менә сезнең передачага күз тимәсен өчен. Рәхмәт. Күз тиярлегеме безнең тапшыруыбыз. Күз тиярлек бик уңышлы арасында тапшыруыбыз. Күз тимәсенгә алып кайтыйм әле мин буларга. Бик рәхмәт, Алинә. Әйдә, инде матур моментлар башланган икән, мин кунакларымны, бигрәк тә кызларны яратам менә шундый чәчәк бәйләмнәре белән каршы алырга. Ой, рәхмәт. Синең кәефеңне күтәрер өчен бездән рәхмәт сиңа. Бәләкәй генә бүләк. Бик матур, бик рәхмәт. Хатын-кызга иң яхшы бүләк чәчәк инде. Әйе, син чәчәкләр яратасың? Чәчәкләр бик тә яратам. Синең менә сәяхәтең дә матур шәһәргә, Мармариска булды. Син сәяхәтләрдә ничек үзеңне хис итәсең? Мин сәяхәтләрне бик яратам. Ничектер соңгы елларда шундый фикер туды миндә. Гомер ул көннәр белән генә исәпләнми, ул ничектер булган вакыйгалар белән исәпләнә. Һәм безнең күңелебездә кала нәкъ шушындый кызыклы вакыйгалар, күңелле сәяхәтләр. Аннан соң шундый уйда тоттым үземне, сәяхәтләрнең теге отельдә ятып кызынып кына яткан нәрсә калмый, рюкзак асып берәр экскурсияга барып кайту, анда икенче төрле атмосферага чыгып керү, яисә анда җыяу каяда барып, адашып калып, нәрсәдер анда табып, менә шушындый кызыклы хәлләр истә кала. Танышып, сөйләшеп, нәрсәдер аңлатырга тырышып, аңламасаң да. Әйе, иң теге шундай әйберләр истә кала икән. Менә минем күңелләр шулай, башкаларда да шулайдыр дигән уй туа миндә. Сәяхәтләрдән әйдә хәзер синең тормышка күчерәгеме бу сәяхәтне? Синең тормыш буенча барыйк, иҗатың буенча барыйк. Ниндер бер момент булып алды синең иҗатыңда әз генә теге талгынлык булды микән, ул хәл җыю булды микән? Бик күп хитлар, матур җырлардан соң ниндер бер тынычлык. Аннан соң инде кабат яңа җырлар берсеннән берсе матур туа башлады. Узган кышта каты бишеп синең белән клипны да төшереп чыктык бит инде. Һәм менә бик куандым, син сольный концертыңа әзерләнәсең икән. Әйе. Кайчан, ничек?
Білесіңме, ничек булды ул? Менә хәзер мен аны уйлыйм, аңлатырга тырышам сиңа. Минем бит инде вакыйгалар булды тормышта, аны син дә беләсең, теге тамашачылар да белә дигәндәй. Бер арада бик авыр момент булды минем. Мин шундый кеше, җырлау ул бит күңелдән чыга бит инде. Ул син аны ничектер рәхәт булырга тиеш синең күңелеңә, шундый вакытта җырлыйм мин. Иҗат итәм. И бер ара миңа туры кирәк булды теге материаль хәлләрне решать итәргә, хәл итәргә инде, материаль яктан хәлләрне хәл итәргә, торак мәсьәләсен анда, бала үстерү мәсьәләсен, ул хатын-кызның өстенә көтмәгәндә генә ул мәсьәлә килеп төшкәчтен, әйе. Аны бит чишергә кирәк. Ул вакытта нинди җыр турында уйлау дип әйтте ди. Әйе. Безнең бит иң беренче хатын-кыз ул вакытта ничектер җыела. Bütün көчен, bütün акылын җыеп, шушы хәлне рәтләү турында гына уйлыйсың. Иҗат турында ул вакытта минем мәсәлән иҗат турында уем ул вакытта булмады. Хәлем дә булмады иҗат турында уйларга. Һәм анарсын шундый гадәтем бар минем тормышта теге әйбәт булырга тиеш. Менә 50 хиллегенә кирәкми миңа кирәк теге әйбәт булсын, булгач булсын ул. Һәм менә мин чын тырышып теге түгелеп иҗат итә ала башладым. Торак җирем, йөрергә машинам, баламның барысы да әйбәт. Ул теге садик, башта безнең садик булмады, анда күчеп киткәчтен садигы булды, аннарсы мәктәпкә укырга кирдем. Менә шулай әкрен-әкрен җайлаша башладым мин. Шул вакытларда минем теге тынлык булып алды. Аннарсын безнең бит әле коронавируста булды, карантинда булды. Ансы безнең бер ел безнең теге артистларга бик авыр вакыт иде. Артистларга бик авыр вакыт булды. Бер ел без бер нәрсә дә эшләмәдек диярлек. Шулда минем анарсы ширләдем дә әле мин коронавирус белән. Коронавирус ул психика ничектер бәрә. И ширләгәннән соң бераз минем бер 4 аймы, 5 аймы булып алды шул ширдән соң. Нәрсәгә җырлыйм мин дигән уй килеп алды миңа. Менә нәрсә кирәк бу дип. Мин теге үзебезнең кызлар пати группасында бар бит, безнең кызлар белән аралашканда анда да тотынадыр язарга. Нәрсә кирәк соң бу безнең җырлавыбыз? Кемгә кирәк бу безнең җырлавыбыз дип. Алар безгә общество булды. Башта җуаталар, аннарысын инде теге. Башлый башладылар. Күпме була инде шул сүзеңне тукырга алып, нервга тиесең уже син дип теге. Бер ара шулай булып алды минем. Аннарысын ничектер менә тормышта минем очрый кешеләр. Алар юкка гына очрамыйдыр инде, мин үзем характер буенча слабыйрак кеше дип саныйм мин. Алар миңа ничектер иң авыр вакытларда очрыйлар. Теге мен шулай төшүп җиттем, оска килеп бәрелдем дигәндә генә кимдә булса очрап куя да, и әзгән шулай астан төртеп җибәрә мине. Әйе, күтәреп җибәрә. Хатын-кыз өчен нормаль халәт инде ул. Әйе, нормаль халәт. Иҗади хатын-кыз өчен. Нормаль халәт дип саныйм мин. Ил булышучылар күп очракта иратлар. Минем теге тормышымда шундый иратлар очраганы бар. Алар миңа бүген дә рәхмәтле. Алар теге бер нәрсә сорамыйлар синнән, теге син тиеш дип әйтүләр булмады. Кешечә ничектер менә шулай ярдәм итеп җибәрделәр алар миңа. И мин аларга һәрвакыт рәхмәт укыйм. Бәйрәм сайын рәхмәт укыйм, анда шалтыраткан сайын сез бит миңа шулай эшләдегез дип. Әмма соңгы елында карантиннан соң шушы төшенкелеккә бирелгәч, минем ничектер Фәрит абый Хатипов язды миңа. Алина киләл дип. Мин Фәрит абыйга сирәк йөридем. Соңгысында Фәрит абый Хатипов язды. Җырларымны тыңлап китәл дип. Мин как раз аңа бардым. Син дә берсе сиптерәсез, что ли? Теге җылата торган. Мин как раз аңа бардым. Бардым да шулай бу миңа җырларын тыңлата. Мин һаман теге күңелдә бит инде нәрсә кирәк инде бу дигән уй үзем тыңлыйм, үзем шулай уйлыйм. Шуннан соң Фәрит абый әйтә, менә ди шундый җыр бар ди, шундый кеше бар ди, Филус Хисаметдинов исемле ди. Шуның җырларын шуның бер җырын яздыр әле син ди. Ул ди артистларын бик ярата ди, концертларга чакыра ди. Үзе теге ничектер ияртеп йөртә димме соң иде, ничектер шулай этәргеш бирә. Һәм Филус абыйның бер җырын яздырдым мин. Яздырдым, шулай итеп Филус абый белән танышып киттек. И шуннан соң безнең Филус абый белән, Фәрит Хатипов белән, аннан соң Риваль Хисмәтуллин, Филус абый сүзләренә инде шулай безнең җырлар туа башлады. Филус абый концертларга чакыра башлады. Аралаша башладык җырчылар белән. Шушы карантиннан соң бит инде авыр вакытлар әле бу.
аралаша башладык җырчылар белән һәм әкренләп менә шушылай Җайлана җайлана башлады. Мин хәзер дә әйтәм, философиягә дә, Фәрит абыйга да әйтәм, сез бит мине тартып чыгардыгыз менә шушы хәләттән дип. Әйе. Шуннан да андый кеше кирәк. Менә син авыр хәлләр дип әйттең инде. Бәлки ниндер тамашачы белмидер, мин үзем шул өлкәдә кайнагач, бөтен кеше дә бөтен нәрсәне беләдер дип уйлыйсың бит инде, кайбер кеше өчен яңалык булыр. Менә авыр хәлләр дигән моментта ул синең нәкъ менә тормыш иптәшең белән аерылышу иде, Сезнең улыгыз бар. Әйе. Улыгыз бар һәм ул аерылышудан соң синең искиткеч көчле җырың чыкты. Әйе. Ул сиңа бик күп кеше язгандыр инде ул җыр буенча, Һәм менә нукта куярга дик кирәк дигән моментны кайчан аңладың син? Шушы хәлгәме? Әйе. Син бит кабат төзәтеп тә карадың, кабат төзеп тә карадың белүемчә, Әйе. Менә бу аерылышудан соң, бу теге гади генә ничектер аерылышу булмады диемсең инде. Гади генә аерылышу булмады, и безгә туры килде бала белән 4 ай буе авылда яшәргә. Мин бит инде йортсыз калдың. Әйе. Мин бит инде авылдан киткән кеше. Шәһәрдә яшим дигән хыял белән, җырчы булам дигән хыял белән 4 ай буе авылда яшәдек. Әниләр шундый ияләште. Бу әйбергә. Әниләргә шундый рәхәт иде. Киткәндә, яни, кызым, әйдә безнең белән генә яшә инде, барып җырларсың әле шунда дип калдым. Диде миңа. Әни мәйтәм, ничек инде мин бит мәйтәм хыялым. Үз тормышым. Әйе, касында яшәү минем хыялым. 4 ай авылда яшәдек һәм менә шушы момент теге хатын кыз өчен авыр. Үзеңнең монда мөгаен гафу белән сүзеңне шул үзеңнең иң булмау кабат барыбер синең туганы булса да синең ий түгел бит инде ул. Шунсы да авыр булгандыр әле психологик моментлардан анда. Кемдер югалтудан тышта. Әйе. Чөнки син бит инде елап теге юк булып утыра торган хатын кыз түгел бит инде. Беләсеңме, мин нәрсә аңладым? Шушы хәлләрдән соң 1 ел ярым узганнан соң инде квартиралар алгач, Казанда яши башлагач, инде нәрсәдер ел ярым узганнан соң нәрсәгәдер оныттым. Шундый түгелеп җыладым мин. Шул көнне җыладым да утрам, оказывается, мин шушы хәлләрдән соң беренче тапкыр җылаганмын икән. Җыламаганмын. Шакаттым. Әйтәм. Менә әйтәм бит, хатын кызның көчлелеге бу менә шулай җыеласың. Җылап утырып та була бит инде. Әйе. Әмма син җылап беренче дә хәл итә алмыйсың, син бу хәлне ничек тә булса чыгарга кирәк. Шушы хәлләрдән чыккач бит мин теге стресс, теге зажим беткәндер, җибәрде, рәхәтләнеп җылаганымны хәтерлим. Юктан гына ул. Менә без бит хатын кыз ничек җыябыз да, и сиңа теге берәй инде шунда чәчеңнән тартып җибәрсә дә җылап җибәрергә мөмкин, түгелеп китәсең. Кәсә инде. Әйе. Менә шуны сиздем мин, шушы ел ярымнардан соң где-то җыладым рәхәтләнеп. Аңарчы җыламаганмын икән. Көч каян килде? Минем характерда шундай әйбер бар, миңа бик тә рәхәт һәм җайлы булганда мин берни эшләмәй башлыйм. Русча әйткәндә кайфовать итәм просто. Әмма мин шундай төшеп китәм икән. Ягышасың. Ул ничектер нәрсәдер кабына миндә, русча әйтмешләр, резервлар кабына бугай миндә ничектер. Башым катырак эшли башлый минем. Теге уйлый башлыйсың, бу выход, бу ситуациядән нинди выход бар. Эшли башлый, башка торак эшли башлый, бүтән булган танышларын искә төшә, алар кайда эшли, нәрсә эшлиләр, алар ничек алар сиңа бу вакытта булыша алалар, син бу әйбердә ничек син моннан күтәрелә аласың. Менә шундый, ул миндә генә түгел дип уйлыйм, мин барлык хатын кызы да бардыр дип уйлыйм миңа калса, чөнки андый хәлдә калган хатын кызлар бик күп икән бит ул. Менә шушы очрактан соң миңа бик күп хатын кызлар хатлар язалар иде. Үзләренең хәлләрен сөйлиләр иде, һәм аларның безнең ситуациялар шундый охшаш иде алар белән. Нәрсәсе белән? Менә шундый аерылышулар, ничек аерылышу анда, мин дә шулай калдым бала белән, менә миңа да авыр дип шулай дип язалар иде миңа. Син нәрсә язайдың? Әллә синең язарлык ресурсларың юк иде ул вакытта?
мен теге миңа да ауыр дип утырмыйдыр эми, менде бизге күчлүү болорга керек дип гана жазадыр эми. Ул бит дөрүс шулай. Әйе. Һәм син яңадан башлап карау теләгән нигә туды? Шуның хәтлек авырлык белән Җырнама? соң. Юк, гаиләне яңадан ябыштырып карау теләгән. Минем, мәсәлән, характерымда шундый ни бар. Иратларга мен икенче шанс бермим икән. Мин үземне аерышканнан соң мин үземдә бик каты психолог, социаль челтәрдә булган психологларга подписаться иттем, психологик китаплар алдым, укыдым, анда бөтен кайда психология турында сөйлиләр, мин бөтенесен аны тыңлыйм һәм укыйдым. Аңларга кирәк иде чөнки сиңа. Аңларга кирәк иде үзеңне ситуацияны. Ник булай булган, нәрсә булган, нинди мин гомумән. Һәм үземнең теге тормышымны карыйм да, аңлыйм, мин иратларга, оказывается, икенче шанс бирмим икән бер кайчанда. Теге менә шулай аралашам, карыйм, урысча әйткәндә наблюдаю. Кискен нитмим теге реакция бирмисең. Кискен реакция бирмим, китәм, кайтам, андый нәрсә вообще юк миндә. Шулай аралашам да, ничектер мин шулай әкрен генә круг сужается. Да. Соңгы точка кипениега барып җитәм да, оказывается, мин просто ул ират белән туктатам аралашуны. Как будто мин юк. Җавап бирмим. Телефонга җавап бирмим. Черный спискка тыгып куям. Бүтән җирдә куяс, черный спискка тыгып, бүтән җирдә черный спискка тыгып куям. Это, наверное, мине кире минем белән аралашу өчен бер инде борынгы замандагы рыцарь булырга кирәктер, төннәр буена мин саклап торырга. Хәзер андый иратлар юк инде. Миңа калса. Бу Нариманның әтисе белән булды. Икенче тапкыр мин тикшереп карарга уйладым, чөнки ул аның әтисе. Бала хакына. Бәлки барыбер бала өчен бит инде ул оптимальрәк, әти белән әни бергә булса. Бәлки мин бер нәрсәне, бәлки мин артык эмоциональдыр дигән уйда булдым мин. Бәлки мин артык характер буенча мин шундый теге минеке, значит ул минеке. Если ул минеке түгел икән или общий икән, мин алай кирәк түгел. Нормаль реакция. Бу нормаль реакция. Тормышта бар, менә мин хәзер карыйм, бар төрле хатын-кызлар. Бар хатын-кызлар кемнәр теге могут икенче планда яшәргә. Икенче планда яшәргә могут, теге үзләренең иренең белә ул йөргәнен бары түзә, анда кайтара, нитә, анда җайлый, шайтып яшәүчеләр дә бар. Миңа алай ошамый. Миңа алай яши алмыйм. Мин алай үземне ашыйм. Син алай үзеңне ашап бетергән булыр. Ашап бетерәм мин алай үземне. Миңа бик авыр алай. Һәм икенче тапкырында мин кайтып карадым, бәлки мин үземне икенче төрлерәк тотып карадым. Икенче тапкырында теге барыбер рәк иттереп тоттым теге. Как будто миңа барыбер. Тикшермим, бернишләмим теге. Икенче төрле инде, в общем. Шулай яшәп карадык та, барыбер килеп чыкмады дагы. Мин шулай утырып уйладым да, әгәр дә бу кеше белән калсам, барыбер гаилә булгачанда бит икенче бала табырга кирәк. Дип уйладым да, мөгаен дөрес түгел, мөгаен кирәкмәстер дигән уйга килдем дә, и ноктаны дөрес иттереп теге окончательно ноктаны куер өчен, вакытында куер өчен, на эмоциях түгел, салкын акыл белән куер өчен кайтканмындыр дигән уйга килдем аннарысын. Бүген Нариманның нинди кызыксынулары бар? Ул иҗаттан ерак бугай инде. Нариманны мин ничек кенә кыстап карыйм, әкрен генә менә әйдә, менә монда барабыз, әйдә тегеләй әйтәбез, әйдә булай әйтәбез, әйдә җырлыйбыз дигәндә. Менә син дустың вокалга әйдә барасың аның белән дип шулай әкрен генә әйтеп карыйм. Җайлап юк, мин бармыйм, мин җырчы түгел. Я не певец, я футболист иде. Футболист. 40 кисә ул миңа футболга үлеп китә инде, каратега яздырдым мин аны. Теге Ирак бит инде ул барыбер үзе өчен нык булырга тиеш. Теге әни кеше аның өчен дворга чыгып, мин, конечно, теге не разбираться итәргә могу, но әни кеше түгел бит инде, ошон күрә каратега да бирдем. Барасы килмәгән, баштан әйтәм, каратега бармасаң, футболга да бармыйсың дидем дәген, икесенә дә хәйртем, карате белән футболга. Шул. Алайса спорттан Нариман. Спорттан Нариман, иҗатка тарталмадым мин аны. Тарталмадым. Хәтләгән идең?
Барыбер теге карыйсың бит инде артистлар, балалар белән җырлыйлар анда, Әйе. татар балы солянкаларда катнашалар, Әйе. шуны теләк бар иде аны үзем белән алып чыгып керергә. Ул нитә бераз, публичностьтан бераз ояла. Андай бер миндә дә бар иде. Мин бик оялчан идем башта. Мин җырлый башлаганда бик каты җырларга яратадыр мин, әмма мин бик каты борчыладыр идем. Калтырыйдыр, бу кыйларым кызарып чыгадыр минем. Менә шундый барьерлар аркылы килдем мин җырлауга. Мен хәтта хәтерлим инде теге беренче вакыттагы татарча солянкаларда синең изүең кызара иде. Әйе, минем кичкәдән изүем кызара иде. Әйе. Мине нигә конкурсларга да йөридер имәйме? Мәктәптә укыганда инде конкурсларга йөридер, кып-кызыл булып чыгадыр изүем. Менә син әйткәч исемә төште шул теге 7-8 ел элек булган. Тавыш чыга бит инде ул менә шундый матур итеп чыга тавыш. Ну менә нервыдан калтырый башлый. Изү кызара, уже зажим башлана. Нигә баргач та, Венера Хатныга прослушаниягә баргач та, ул вакытта мине районда бит инде мин җырлап йөрим. Илдар Низамов безнең район башлыгы иде инде. Илдар Мөхәммәтович урны җәннәттә булсын. Ул җырчыларны бик каты ярата иде. Һәм җибәрде Венера Хатныга прослушаниягә җибәрде. Шул вакытта Венера Хатны даган ул сандугач кирде күңелгә дә жюрida утырган иде. Ул хәтерендә калдырган инде мине. Килгәчтен әйтте, менә син ди бик матур җырлыйсың ди. Ну ди бик каты каушыйсың син ди. Шул әйберне видимо истә калдырган ул конкурста минем каушаганны. Шулай дип әйткәнен хәтерлим. Һәм менә синең шуннан да бик менә моңлы, рәхәтләнеп агылып җырлый торган тавышың кемнән килгән? Минем безнең Бу бит гаиләдә табигый тавыш. Ниндидер укытучылар куеп анда бар бит техник тавышлар ничек дөрес әйтергә инде, әйме. Бар табигатьтән Аллаһ Тәгалә биргән матур тавышлы кешеләр. Бар шулай ук матур тавышлы, ләкин ул куелган тавышлы кешеләр. Менә синеке табигатьтән килгән тавыш. Без авыл баласы бит инде ул. Авыл баласының гомумән табигый бит инде ул бөтен әйберсе. Ни өчен менә күп очракта менә эстрадада бит иң күбе авыл балалары чыга. Авылдан чыккан җырчылар. Ул ничектер ул синең табигый күңелдән чыган ничектер үзе чыга ул әкрен генә. Уку йортында аны нитәләр инде теге шарлыйлар. Өйрәтәләр ничек тын алырга, ничек аны матуррак итеп чыгарырга, үстереп җибәрергә. Безнең гаиләдә теге профессиональ ук җырчылар юк. Әмма минем әти ягыннан әби җырлаган. Бабай минем Тальянда уйныйдыр, алар шулай бәйрәмнәрдә бергә җырлап утыра торган булганнар, бабай уйный торган булган, әби җырлый торган булган. Аннары соң минем әтинең апасы җырлый. Ул яшь чагында Казанга каядыр укырга керергә дә барган булган җырлау буенча, аны алганнар. Әмма ул вакытта кием булмаган. Аягымда галуш иде ди. Уялдым ди шушы галушлар белән ди. Чыгып җырлаган ул. Укырга барырга шул галушлар белән уялдым дип. Әйе, кирмәгән, бармаган кире. Аннан соң әни ягыннан да минем абыйлар җырлый. Әнинең абыйлары шундый сузып теге шундый мисисти шундый тавышлар белән җырлыйлар инде. Рөстәм абый мәрхүм ул да гармунга инде бик теге хирыс иде инде җырлап утырырга бәйрәмнәрдә, анда ул кайткач кич белән җырлап утырырга. Әзизләп бөтен яктан да бар кебек мин. Дәшсин мине бүтән бер дөньяга, дәш ихластан чакыр алдаусыз. Һәм ышандыр сөеп булганлыкка, хыянәтсез һичбер ялгансыз. Хәтерлисеңме, ничәнче елда синең менә бу иҗади тормышың Барс Медиа компаниясе ничәнче елда синең белән контракт төзде? Шушы 2006 елларда ул килдем дә мин анда, ялар Йолдызлар фабрикасы ул вакытта бар иде бит. Шунда катнаштым. Салават, мин бит хәтта Салават абый белән дә җырладым әле. Әйе. Кемнең хыялында бар Салават абый белән дуэт җырларга? Ул бит әле мин кем? Бер кем түгел, студент. Şekile balası
Yaş köyün şekile palazı 2006 yılda jırladı, tege Tatar Bars jırında? Media'ga, Bars Media'da Yulduzlar Fabrikasına katnaştım, и şundan kettiğinde kirinip. Мен Bars Media'ga şun көңілден бик рәхмәтле. Şu олар ничектер, менә ничектер олар беләләр инструментлар, ничек җырчыны популярлаштыру, ничек аның именно шушы җырын чыгару, ничек аны матур иттереп чыгару. Ул заманнарда бит әле безгә киемнәрне дә сайлыйлар, ничек киенергә, ничек нинди безгә прическа булырга тиеш. Нинди безнең теге мин әле хәтерлим bir килгәндә Барс Медиага тишемдә пломбым бар иде алгы тиште. Шушы пломбыны продюсер күргәндә bir концертка апардылар да җырларга, инде бу миңа хәзер зарплата бирә. Зарплата биргәндә бу миңа әйтә: "Зуб надо вылечить." Шайтып бирде миңа зарплатаны, әйе, до такой степени. Караганнар. Даже тешләрендә караганнар, чтобы җырчының тешләре хәтта матур булсынга ие. Шулай безне карап, барлап, шайтып чыгаралар иде. Җырларны сайлап, аранжировкаларны сайлап, туры килмәсә яңадан яздырып, мен шушында такой степени иде ул вакытта. Барс Медиа бик хәзер бүгенге көндә уңыш эшләп тора торган бик күп артистларны бүләк итте инде татар сәхнәсенә. Әйе. Шулай. Ул бик күңелле моментлар, без артистлар белән гастрольләргә җөргән вакытларыбызны хәзер дә күрешкәч искә алабыз. Әйе, искә төшерәбез. Ой, дип, хәтерлисеңме дип шулай искә төшереп утырабыз ул вакытларны. Ул синең вакыттан там Раяз Фасыховлар. Раяз, Шәрипҗанова, Ләйсән Гимаевалар, Дилә Нигъмәтуллиннар барсы да инде, әйе. Ул вакытта Румия Фәтхетдинова да йөреп алды әле гастрольләргә. Диләрә Илалетдиновалар, Эльвира Хамматовалар, шулай җыелышып бергә гастроль, Гөлназ Сираевалар, Илнар Сәйфиевлар, Линар Сәйфиевлар ул вакытта йөридер бергәләп. Һәм бүген менә кайсын гына әйтсәң дә бөтенесенең җыры бар. Колакта яңгырарлык. Әйе. Җырларыгыз да булган. Adashqanı xatlar Quşalamay qaldı Bizning yazmışlar Ayırayken Sevgen yarlarını Elle yazmışlar Elle yalğışlar Sen Bars Media'ga килеп эләктек, анда дагы үз қонақтар астына алып, шулай эшләдек. Әйдә бер җыр. Яңа репертуардан булса тагын да әйбәтрәк. Бәлки премьера буларак яңгырар. Яңа җыр яздырдым. Миңа үземнең күңелемә ничектер, үз хәләтемә ничектер ошый ул минем. Хәзерге хәләтемә туры киләдер дип уйлыйм. Күзләреңә карап, йөрәгеңне назлап, Эх, яшисе иде гел бергә, Кочагыма алып, Йолдызларда янып, Яратасы килә гомергә. Кочагыма алып, Йолдызларда янып, Яратасы килә гомергә. Сүндерәсе килми якты сөю шәмен, Дөрләп янсын мәңге җанымда. Югалтасым килә кайтыр юлларымны адашыпла калыйм яныңда. Югалтасым килә кайтыр юлларымны адашыпла калыйм яныңда. Адашыпла калыйм яныңда. Әфәрин, бик матур. Моны миңа Филүс Хисамиддин сүзләренә
Bu яңа Рибай җырларыңның Хисматуллин берсе. язып бирде. Яңа җырларыңның Әйе, берсе. яңа җырларның берсе. Концертта яңгыраяшак җырлар. Яңгыраяшак, әйе. Концерт турында иде, әскенә сөйләшик. Кайчан, кайда? Концерт минем 26 сентябрьдә. Мин ничектер кызып киттем, язда ук кызып киткән идем инде куярга, әмма мин анда ой, менә ха куям, менә шушы 1-2 атнадан ук әзер идем уже көн алырга. Аннан соң сөйләштем дә икене туктам итем, Алина тынычлан. 2 атна эчендә кем концерт куя инде дип, Әйе. сентябрьгә көн алдым. Хәзер минем күңелемнең халәте менә шундый, җырлый торган. Теге тыныч, күстимәсен артык теге авырлыкларым да юк кебек. Шуңа күрә җырлап кына торасым килә, җырлыйсым килә. Шуңа күрә куярга уйладым Син концертны. теге җырланмаган вакытлар өчен дә хәзерлисең. Әйе, шул вакыттан ук минем җыелган әкренләп идеялар, шул вакыттан җыелган минем уйларым, әйтергә теләгән сүзләрем. Җырламады дигәч тә мин бөтенләй юк җырламыйча да тормадым бит. Мин концертлар куйдым. Авылларда концертлар куйдым. Төрле кая чакыралар, шундый бәйрәмнәрдә чыгыш ясадым. Мәсәлән, каяда булса чакырсалар концерт белән килегез әле дип, анда барып концертлар куйдым. Аралаштым кешеләр белән, ничектер үземдә эзләндем. Ничек миңа ачылдым дип әйтәсе килә. Хәзер шаблон буенча бит инде башта эшлисең. Ничектер менә шулай тиеш дип уйлап эшлисең, шулай кирәктер дип. Хәзер ничектер мин концертларда, чыгышларда менә күңелем ничектер шулай эшлим әле дип эшлим. Бәлки вакыт бару, возрастадыр инде, яшь булгангадыр. Бәлки син тыя башлагансыңдыр шуннан да аудиторияңнан хәзер нәрсә кирәген. Бәлки. Мин үзеңә үзең ышаныч арткан була бит. Үземне дә ничектер карыйм, русча әйткәндә изучать итәм. Һәм миңа ничектер әйтәләр, без сездән шундый простой дип уйламаган идек дип. Сез шундый простой икән, сезнең белән шундый кызык дип шулай язалар, анда хатлар яза, концерттан соң керәләр. Кызыграк миңа менә алай. Үземне дә тикшереп карыйм, тамашачыны да тикшереп карыйм, ничек аның реакциясын. Эксперимент ясыйм. Әйе. Синең чыннан да күңелең бик йомшак, гәрчә булай карап торышка син шундый бик түгел, җыйнак, вакыт усал булып күренсәң дә, менә кай вакыт аралашканда усалдыр ул диләр аны. Шулай диләр менә. Усал түгеллегең инде күзләреңнән күренеп тора. Синең бик шундый җайлы, шундый менә ишет хатын-кыз булуың, нәфис, йомшак булуың күренеп тора. Була бит шундый хатын-кызлар кай вакыт шундый матур гына йөреп торалар да, кереп батсаң, Әйе. Анда куркып китәрсең. Ләкин синдә усаллык юк кебек тоела миңа. Нишләптер? Мин ничек дип әйтим? Элегрәк мин әрсезрәк идем кебек. Усалрак идем, үҗәтрәк идем кебек менә элегрәк. Миңа әйтәләр иде коллегалар анда егетләр белән сөйләшкәндә менә шул карыйлар да миңа все-таки хатын-кыз кызык инде менә. Дөресме ул, дөрес түгелме? Бара инде ул менә. Җырып бара ул дип миңа карап шулай әйтеп куйганнарын хәтерлим коллегаларның. Бала тугач ничектер тынычланасың. Әкренәясең, аннарсың әле минем ничектер баланың. Беренчедән мин бик каты көтеп алган бала. Һәм баланың мин бүтән тәмен тоясым килде. Мин аны шундый, миндә нинди генә фотографиясы юган. Мин аның һәр елдагы фотографиясы бар, һәр айдагы фотографиясы бар. Аннарсың миңа иң мөһим иде баланы үзем иртә белән торгызып, үзем бутка пешереп, үзем илтергә балалар бакчасына, үзем узатырга мәктәпкә. Менә шунысы миңа иң мөһим иде. Менә күрешмичә тордык әле Нариман белән бер 10 көн мөгаен күрешмичә торганбыздыр. Мин дә аны сагындым, ул да мине бик каты сагынган. Инде көтеп тора инде менә сезнең тапшырудан соң мин аның янына кайтам ала бирсә. Шулай бер миңа бик мөһим иде. Бала белән үзем аны кочаклап йокларга. Мин аның белән бик узак, бәлки дөрестә түгелдер инде, аерга кирәк диләр инде баланы. 1 яшь тулуга отдельный караватка ятырга кирәк диләр. Мин ул ниттем. Узак менән үзеннән җибәрмәдем диясе килә. Юк, ул кирәк һәм тиеш. Аны бит инде әни үзе белә. Һәр баланың үзенчә өлгерә бит әле, үзенчә әзер була, үзгенә булырга ябылмаса анда кем беләндер булырга. Шуңа күрә укыйсың инде аларны, ләкин барыбер әни күбрәк белә. Һәр баланың әни күбрәк белә. Икенче сорый. Аннан соң минем теге бераз бар иде үземне гаипләү. Менә минем аркада теге әтисе юк бит инде.
әтисе белән бергә яшәми. Ничек инде мин аны әтисе белән дә бергә яшәми, аны үземнән этәргән кебек булып чыгыр иде. Кебек тоелды инде миңа. Аннан сорыйдырым. Улым, әкрен генә. Үзең генә йоклыйсыңмы? Бүген үзең генә йоклыйсыңмы? Дип шулай әкрен генә, шулай җайлап кына андай резкий иттереп күчермәдем инде мин аны. Мөгаен шул үземне бераз гаепле тоюдандыр. Аннарсын шушы хайран барды ул минем үземне гаепле тою. Аннарсын ничектер бер кыз белән танышып киттек тә, без Лейсән исемле кыз белән таныштык та. Ялгыш кына таныштык, ул аның үзенең салоны бар, шулай сөйләшеп киттек инде. Һәм мин моңа шушы үземнең ички хәләтемне ялгыш кына әйттем дә, инде ул да шулай бер үзе бала үстерә. Ялгыш кына әйттем дә үз хәләтемне, бу миңа ничек инде ди. Син вообще алай уйларга тиеш, син алай бөтенләй башыңа кертергә тиеш түгел андай уйны ди. Хәзерге балаларның бөтен нәрсәсе бар ди, аның киеме бармы ди? Бар. Нәрсә тели шуны кия ул ди. Аның 100 төрле аяк киеме бар ди. Ул кая тели шунда алып барасың син аны ди. Сиңа нәрсә тели шунда ашатасың ди. Син кафешкалар, рестораннар, детский площадкалар анда тегесе монсы кая тели шит илгесеннән алып барасың. Мәхәббәтең бирәсең. Мәхәббәтеңне бирәсең. Бездә андай бер булмады ди. Алар хәзер теге русча әйтмеші живут, говорит, как короли. Син үзеңне вообще лай тойырга тиеш түгел ди. Ул синнән 1000 өлеш артык яши ди. Артык рәхәт тормышта яши ди. Вообще андай уйларны башыңа да кертмәде иде ул миңа. Шулай теге ул миңа шулай әйтте дә, мин уйлап куйдым, чыннан да бит безгә бит андай булмады. Безнең заманда бит инде алай булмады. Без менә хәзер аның телефоннары бар. Безнең телефон кайчан булды? Студент чакта гына булды безнең телефон. Алга шатыра кирәк булды. Шит илгә без кайчан бардык? Үскәч, үзебез акча эшли башлагач кына бардык без шит илгә. Шуннан соң миндә бераз русча әйтмеши переоценка ценностей булды әзрәк. Һәм мин тырыштым артык аны теге ничек дип әйтим, залюбить дигән сүз бар бит әле. Артык яратып бетергәнмен ахрысы мин аны дигән уй килде. Аннарсын бераз ул бит инде ират. Барыбер ират әзрәк мустақилрәк булырга тиеш әйе. Ирек бирә башладым әзрәк. Менә шулай. Менә син әтисе юк дип әйттең. Бу фикер белән мин шулай килешмим. Аның бит әтисе бар. Әтисенең инде хәзер инде бу бит инде синең генә уең, синең генә теләгең бу түгел. Әгәр аралашырга теләй икән, әтисе теләсә кайчан теләсә ничек теләсә кадәр аралаша ала. Белүемчә син чикләр куймыйсың, андый хатын-кызлар рәтеннән түгел. Әйе, аны дагын уйладым аннарысын. Ничек мин бит инде гаепле түгел дип, мин теге бик авыр вакытларда дагын анда бит инде аерылышасың, анда суд вакытында определение бара бит инде кем белән очраша, кайсы көнне очраша, нәрсә ничек. Ул очрашу буенча мин вообще бөтен яктан да уступкаларга бардым. Теге вот очраша дип инде любой ниде теге любой вакытта шалтырата, очраша, нитә бөтенесенә дә уступкаларга бардым. Китли икән аладыр. Сөйләшәсе килгәндә инде башта үз телефоны булмаганда мин үзем телефонга теге шалтыратадыр инде әти белән сөйләшәсе килә дисә үзен сөйләштерә дим. Или допустим әтисе шалтыратса телефонны сразу бирәдер улына, Нариманга бирәдер, чтобы аларның теге турыдан-туры булды аралашу. Минем аркылы түгел. Теге мин гаепле булып калмадым, нидидер кыек сүз ычкындырып анда нитеп сразу телефонны балага бирәсең, и алар үзләре анда сөйләшеп бетерәләр нәрсә ничек. Шулай иттереп киләдем. Алай җайлырак булыр дип уйладым. Әйе, шуңа күрә бер нинди гаепле хиссе булырга тиеш түгел. Әйе, аннарсын теге эмоциялар биткәчтен баш белән әзрәк теге уйлый башлагач, психологларны бик кат иттереп укыгачтын. Андай бер әкренләп бетте инде. Хәзер барысы да үз урынында. Хәзер барысы да үз урынында. Телиләр күрешәләр, телиләр икән алып китә. Мин үзем дә кай вакыт аны әйтәм, менә шулай булды әле, алып китә әле, минем барасым бар, җырларга барасым бар, тегендә барасым, монда барасым бар дип үзем дә әйтәм. Шулай хәзер безнең. Менә сезнең бит инде яшь, шибәр, игътибар юк түгелдер инде әле. Иратлар тарафыннан да. Сәхнәдә бар, игътибар бар, әмма ничектер минем беләсеңме? Аларга ничектер үпкәм калды. Иратларга. Әйе. Һәм мин аны
прорабатываю, русча әйтмешли, прорабатываю әкренләп. Әмма минем танышкач та ничектер критическое мышлениеларга таба кушыла. Карыйм да, уже мин беләм. Менә бу булай итте, бу шулай тәшәк инде. Аннарсын бу булай итте, аннары шулай тәшәк инде бу. Син хисләргә җибәрмисең үзеңне? Юк. Юк. Син бик излекле рәвештә өйрәнеп, Әйе. логиканы кат итеп кушып куеп. Логиканы кат итеп кушып. Хәзер менә беләм мин, беләсеңме ничек? Хәзер бит инде мин барысын да җайладым. Үземчә. Һәм миңа кирәк кеше, әгәр дә ул минем тормышны җайсызлый икән, мин алай кирәк түгел. Әлбәттә. Мин аны җайсызларга үзем дә магу. Мин бик оста үземнең тормышымны җайсызларга. Шакыра миңа, әгәр дә ул кеше миңа шушы халәттә калдырса яки җайлырак итсә минем тормышымны, мин бик рәхәтләнеп риза. Әмма ул миңа шушы тормышыма тагын да өстәсә мәшәкатьләр, проблемалар теге андый миңа юк, пожалуйста, миңа алай кирәк түгел. Шулай карыйм мин хәзер тормышка. Синең бит шундый бер аңлашылмаучылык булган инде, хәтерлисеңме? Бер юлы социаль челтәрдә синең фотоңны куеп, сиңа отметкалар ясап, бер кыз теләсә нәрсә язган иде. Әйе, андый очрак булган иде. Шаккаткан иде мин ул очракка. Нәрсә дип әйтим инде? Сез аралаша башладыгыз Ират белән, һәм ул ялгыз булып чыкмады. Озын сүзнең кыскасы. Соңыннан әйе белдем, аның ялгыз булмаган в итоге. Ну, мин үземнең тарафтан нәрсә дип әйтә алам? Миңа чәчәкләр бирәләр. Яшерми миңа чәчәкләр күп бирәләр. Чакыралар, очрашуларга барам, очрашуларга чакыралар, чәчәкләр күтәреп киләләр дигәндәй. Аралашабыз. Ул очракта бүләкләр бирәләр. Андый кеше синең арттан, Ират синең арттан йөри башлагач, чәчәкләр, бүләкләр биреп, анда төрле вакытта килә. Ялларда килә ул синең янга. Бит инде ял көннәрендә, гадәттә гаиләле кеше бит инде ял көне өйдә утырырга тиеш дип саныйм инде. Мин мәсәлән, минем ирем була икән, мин аннан сораячакмын, я таләп итәчәкмен, чтоб ул безнең белән ялларны безнең белән булды. Мин шундый инде. Может, мин теге артык таләпчәндер. Миңа шулай ошый, минемчә гаилә ул шулай булырга тиеш. Кешедән бит инде сорамыйсың, син бу чәчәкләрне нинди акчага алдың? Анда теге или, допустим, син очрашуга килгәчне паспортын күрсәтәл, давай башта паспорттан карыйм әле дип, андый сорап бирмисең бит инде. Сәер бит инде ул алай. Әле җитмәсә законда чыкты бит, паспортка печать та сугып тормыйлар, по-моему. Шулаймы? Шулай бит, ничектер закон чыкты, өйләнешәсең, паспортка печать сукмасаң да ярый. Куйдылармы ул законга или юкмы? Мин шулай ишеткән идем. Минем паспортымда Или ул на бар. рассмотрениеме? Безнең заманда куялар иде. Хәзер яңа закон чыккан Юк, әйтә диделәр. алмыйм. Андый сорау бирмисең бит инде кешегә. Игътибар булды, бүләкләр Игътибар булды, бүләкләр булды, чәчәкләр булды, теге. Барсы да мөнәсәбәтләргә күрсәтте. Любой вакытта килә кеше. Кайчан әйтәсең, шунда килә. Кайчан шалтыратасың, шул вакытта ала. Кайчан язасың, шул вакытта җавап бирә. Берәр нинди мәсьәлә килеп чыкса, ул аны хәл итә. Андый очракта бит инде уйлыйсың, димәк, моның бу әйбергә вакыты бар. Әйе. Шулай бит инде. Ничек икенче төрле. Минем теге башыма килмәде андый хәл. Ну, аннарсын шаккаттым инде. Ялгышмаган кеше юк дигән, син үзеңнең шул ялгышларың өчен бүген инде битәрләмисең. Җибәрдең. Җибәрдем. Үзеңне ашый торган. Юк, мин барысын да җибәрдем. Димәк, шулай кирәк булган ул вакытта. Димәк, минем тормышым шулай, язмышым шундый булган. Димәк, шундый хәлләр Ул вакыт өчен шулай кирәк булган. Шулай кирәк булган, әйе. Аннарысын менә мин хәтта һәрбер әйбердән дәгән кеше бит үсә. Әгәр дә мин аерылмаган булсам, мин хәзер мондый була алмас идем. Әгәр дә мин аерылмаган булсам, мин даже менә шундый абсурдный фикер әйтәм. Минем ничә еллар буе хитым булмады. Әйе. Мин җырларны җырлыйдыр, минем җырларны беләләр иде, гармун моңнары, анда теге яра, анда алтын барслар да бирәләр иде. Кайтырмын, әмма минем теге шундый кеше җырлый теге. Елый тыңлый торган. Что сине менә базарга чыккач бөтенесе таныды, аның хәле минем хитим булмады. Шушы аерылышудан соң мин шундый җыр яздырдым. Мине
bir jürşe aytkan edi, bozorda taный boshlasalar, значит, sen популярный deb. Шул жерден соң башланды. Шул базарда, шул жерден соң миңа яза башладылар. Шул җырны миңа җырлый башладылар. Шул җырны яздырганнан соң миңа безнең Татарстан, безнең Россия, безнең төрле төбәкләреннән язып, ой, сезнең бит шул җырыгыз бар дип әйтә башладылар. Юк кирәкми. Әйе. Юк кирәкми бит. Һәр әйбернең ние бар. Нет худа без добра. Әйе. Урысча әйтмешли. Уңай ягы. Әйе, уңай ягы бар һәр әйбернең дәген. Шуңа күрә ялгышлар өчен миңа калса, бу гомер бит ул бер генә бирелә һәр кешегә дәген. Һәммә безгә дә, сиңа да, миңа да, барыбызга да монда бер генә бирелгән. Һәм башка ничек телибез шулай яшәргә кирәк. Кеше нәрсә сөйли дип безне үстерәләр бит авылда. Кеше бит ул сөйли дә оныта икән. Кеше сөйли дә и оныта сине. Күп очракта әле сөйләмиде. Күп очракта и сөйләми дә. Сиңа тыйыла гына. Сиңа тыйыла гына. Әле син син үлеп китсәң, эше. буквально бер ярты елдан сине оныталар. Алай кылса. Алай булса әле. Ну, әтиәниләр анда балалар истәп торганнан якынлашкан гына инде. Әтиәни белән балалар сине барыбер кичерәчәк нинди генә булсаң да. Аңлаячак янсы да бар. Аңлаячак. Бәхетлесе, күбрәк күз яшьлесе, синең белән узган минутлар, тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар, тормыш китабында барысы да, сабырлыкның да бичиге бар. Юк кирәкми бүтән, башлау мөмкин түгел ак биттән. Йөрәгемдә булган саф хисләрне син эзләдең нигәдер читтән. Бүген Алнәсиф нәрсә турында хыяллана? Беләсеңме, мин авыл баласы. Мин бит инде гади авыл баласы. Мин бәлки бу тормыш турында хыялламаган да булганмындыр. Мин гомердә дә хыялламаган идем. Пирамида сәхнәсендә, мәсәлән, татар җырында миңа статуэтка бирерләр дип. Мин гомердә дә хыялламаган идем, уйламаган да идем, Казанга исем алырмын дип. Мин аның турында уйламаган да идем. Мин уйламаган идем, мин кичкенә вакытта Венера Ганиевларның, Зәйнәп Фәрхетдиновларның видеокассетларын карап үскән кеше, алар белән бер сәхнәдә җырлармын дип башыма да килмәгән иде. Торыш җирем бар, балам үсеп килә, җырлыйм. Үзем теләгән... Укытасың дип беләм. Укытам мин хәзер әйе балаларны, алар шундый теге эшкерсез бит балалар, мин ардан шундый күп энергетика алам. Мин Татарстанның кайсы гына төбәгендә булмадым, мин Россиянең кайсы гына төбәгендә булмадым. Кайда гына мин барып җырламадым. Мин үземне бик бәхетле дип саныйм. Белмим кем нинди планкалар куядыр. Мин үземне бик тә бәхетле дип саныйм. Алда, Алла бирсә, барысы да ибәт булсын дим. Хыял минем узун гомер кичерсеннәр иде минем әтиәниләрем, туганнарым. Улым тәртипле, игелекле, шундый көчле өметләрем аклансын иде. Һәм җырларга, иҗат итәргә, концертлар куярга. Аннары минем күңелемдә йөрткән шундый бер мин гомумән картинкалар белән истә калдырам. Булган хәлләрдәген. Минем шундый күз алдымда бер картинка тора. Идеальный тормыш картинкасы. Мин аны хәзер әйтә алмыйм бер кешегә дә. Әмма әгәр дә ул чынга ашса, мин аны обязательно кайда булса ягә җиткә килермен, Алла бирсә, передачага сиңа килеп сөйләрмен әйе. Алла бирсә килеп сөйләрмен. Хыялларың чынга ашсын әле. Киләчәктә дә шундый кешеләр очрап торсын, синең тормышыңны матурлый торган, авырлык китерми торган, яхшырак итә торган, бәхетлерәк итә торган, сине артист буларак, хатын-кыз буларак, әни буларак, барысы да яхшы булсын дигән теләктә әле без синең белән сау булашык. Әгәр дә синең теләкләрең бар икән, тамашачыларга син аларны җиткерә аласың. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга, Лилия. Уңышлар телим, бик бу шундый җылы тапшыру миңа ошыйдыр. Мин мондый тапшыруларга аерылышканнан соң мондый тапшыруларга гомумән барганым юк иде. Һәм журналистларга да бик сирәк бирдем. Аннан соң шул бер промежуток булды, минем интервьюлар да бирми башлаган идем. Хәзер, видимо,
теге сөйли алам. Тынычландым. Әйе. Рәхмәт чакыруыгызга. Эшегездә уңышлар, алга таба барсын. Шушы сезнең Барс Медиа компаниясына уңышлар. Гомумән сезгә уңышлар, коллегаларга уңышлар, дуслар. Җырлап яшик, татарча җырлап яшик. Татарлыгыбызны онытмыйк. Безнең татар теле яшәсен, шушы җырлар аша яшәсен. Татарча озак еллар җырлап, татар җырларын тыңлап, безнең оныкларыбызга җиткергә язылган җырларны рәхәт яшәргә ясын, тыныч дөньяларда яшәргә ясын дип телисем килә һәм барыгыз да сәламәт булыгыз. Бик рәхмәт Әлинә. Әлеге мизгелләрдә мин Лилия Кадырова сезнең белән сау булашам. Үзегезне һәм тормышны яратып яшәгез, исән-имин булыгыз. Бер атнадан күрешербез.